Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, Олгатаба кайбер темалар турында. Батырлык ордені тапшырылды. Энергетик мәдәният йортында 23 февральга багышланган тантаналы чара узды. Наскидан машиналарга кадәр автоколадан чираттагы гуманитар ярдәм йөге җибәрелде. Шолда махсус хәрби операция вакытында халак булган 4 хәрби хезмәткәрләрнең туганнарына батырлык ордены тапшырылды. Энергетик мәдәният йортында 23 февральга багышланган тантаналы чара узды. Анда шәһәр мэры Наил Мәгъдиев һәм Үзә һәм Автозавод районнарының хәрби комиссары Рәшит Ильясов катнашты. Тулырак Айзилә Шаймөхәммәтова сюжетында. Халак булган 4 сугышчының әти-әниләренә һәм туганнарына батырлык ордены тапшырылды. Үлгәннән соң бүләкләргә Радик Салихов, Руслан Газизов, Олег Дмитриев, Дамир Гадзиуллин лайык булды. Халак булган хәрби хезмәткәрләрне 1 минут тынлык белән искә алдылар. Шәһәр мэры Наил Мәгъдиев сәхнәдән чыгыш ясап, бүгенге көндә махсус хәрби операция зонасында булган сугышчыларга рәхмәт белдерде. Җылы сүзләр Чаллы ветераннарына да адресланды. И сегодня, в настоящее время, наши воины, более 1000 человек, выполняют свой воинский долг, защищают интересы Отечества в зоне специальной военной операции. Мы гордимся нашими воинами. Мы склоняем голову перед памятью тех, кто отдал самое ценное. Радик Зараев хәрби хәрәкәтләр ветераны. Ул чик буе гаскәрләрендә хезмәт итә. Дәүләт чикләрен саклый. Бу Молдавия һәм Румыния. Яшьләр ватанны җаны тәне белән яратучы өлкән буыннан үрнәк алырга тиеш дип саный ул. Это праздник не только для нас, это воспитание молодежи, воспитание будущего, как говорится, они также будут охранять государственные границы, будут охранять, или будут, как говорится, участвовать в боевой операции, знаете. Я очень рад, что сегодня здесь очень много молодежи. Котлауларга Рәшит Ильясов та кушылды. В начале своего поздравления хотел бы обратиться к родственникам, которые получили высокие награды за своих близких, и заверить в том, что они свои жизни отдали не зря. Чара концерт программасы белән дәвам итте. Айзилә Шаймөхәммәтова, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Наскидан машиналарга кадәр автоколадан чираттагы гуманитар ярдәм йөге җибәрелде. Бу юлы посылкалар ватанны саклаучылар көненә җыелды. 30 тоннадан артык йөк җыелган. Солдатлар еш кына нәрсә алып килүне сорыйлар. Тулырак безнең материалда. В общем, она вся до потолка забита. Гуманитар ярдәм белән Газель түбәсенә кадәр тутырылган носки, азык-төлек, дарулар, машиналар өчен запчастлар һәм алар гына да түгел. Хәтта исемле пакетлар да бар. Буларның барысында Татарстан Республикасы атаманнары Чаллылылар ярдәме белән әзерләгән. Нам помогали и волонтеры нашего города, это «Своих не бросаем» 16. Помогал Боровецкий хутор, прихожане все, и Георгий Победоносец, прихожане помогали. Весь город участвовал в этом. Своих не бросаем. Надо помогать бойцам. Атаманнар өчен бу 11-нче сәяхәт булачак. Ирләр гуманитар ярдәмне 2022 елның маеннан бирле җибәрәләр. Бу вакыт эчендә 30 тоннадан артык йөк җыелган һәм озатылган. Мы поддерживаем тесную связь, значит, и именно бойцы просят автомобили отечественного производства УАЗ, так как этот автомобиль неприхотливый, проходимый. Казаклар сүзләренчә, хәрби хезмәткәрләр идән килгән тәмтумнарга һәм хатларга аеруча шат. Нәкъ менә шундый ярдәм җанны һәм йөрәкне җылыта бит. Айзилә Шаймөхәммәтова, Христина Балабанова, Ленар Султанов, яңалыклар. Ватанны саклаучылар көне алдыннан 55-нче балалар бакчасында строй маршы һәм җырлар чарасы узды. Аның максаты мәктәпкәчә яшьтәге балаларда патриотик хис тәрбияләү, балаларда ватанны данлы яклаулар өчен горурлык тәрбияләү. Чарада минем хезмәттәшем Айзилә Шаймөхәммәтова да булып кайтты.
Рафаэль Захидуллин Татарстан Республикасы һәм Идел буе федерал округы Шик буе гаскәрләренең ветераннар советы рәисе. 1977-1978 елларда Ирак көнчыгышта Кытай белән шиктәш гаскәрләрдә хезмәт итә. Патриотик тәрбия бүген беренче урында булырга тиеш дип саный ул. Иң беренче көчне бирде инде илне саклау шундый ничек бетерге теләк дип әйтәм инде ил өчен инде барысында ил өчен, чтобы илдә тәртип булсын, чтобы чит илдән безгә чтобы не диктовали, ничек яшәргә безгә. Отряд! Вольно! Командир, встать в строй. Отряд, смирно. Өлкән һәм әзерлек төркемнәрдә тәрбияләнүчеләр үзләренең педагоглары белән бергә стройга әзерләнү күнекмәләрен күрсәттеләр. Песни поем. Еще мы должны стоять смирно и уважать этих военных солдатов. Наше название — Красные кресты. Ведь медики очень нужны на войне. Они спасают жизнь раненым. Для меня герой тот, кто защищает нашу родину, дедушки, папы и все пограничники дальше. Балалар бакчасы мөдире сүзләренчә, мондый чаралар укучыларда патриотик хисләр тәрбияләүдә ярдәм итүче күркәм традиция. Сегодня в нашем детском саду проходит мероприятие. Мы его проводим ежегодно. Называется она «Марш, строй и песни», посвященная Дню защитника Отечества. Балалар бу бәйрәмне озакка истә калдырачак ди педагоглар. Әзерлек җиңел түгел иде, ләкин нәтиҗә мөһим. Балалар куелган бурычны үтәделәр. Айзилә Шаймөхәммәтова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Аттестованная и аккредитованная лаборатория ООО «АП Надежность» проводит неразрушающий контроль сварных соединений радиографическим, ультразвуковым, магнитным, капиллярным методами, а также испытание прочности бетона. Телефон 70 76 20. Хочешь новую шубку? Спеши с 16 по 23 февраля в торговый центр на Пушкинской. Скидки до 50%. Акция «Меняем старую шубу на новую». Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматологии «Улыбка». 54 62 31.